أحب الوفاء بشتى الصور. أحب الوفي الأمين. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. يا أيها الذين آمنوا قولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم وما يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Теге жұмғада жамаат біз белән ризык турында сөйли башлаган идек. Һәм әлбәттә искә төшерәсем килә, ризык ул һәрбер иясенең яшәве бәйле булган һәрбер матди яисә рухи әйбер. Һәм әлбәттә без беләбез, ризыкны бирүче Аллаһ субханаһу ва тааля. Һәм иман булсын, ул белем булсынмы, ризык булсынмы, ашый торган ипи булсынмы, суы булсынмы, мәхәббәт булсынмы, ул белем булсынмы, ул бөтенесе ризык, һәм аны әлбәттә Аллаһ субханаһу ва тааля һәрбер безгә бирүче. Аллаһ субханаһу ва тааля Куръан-ы Кәримдә шундый сүзләр әйтә: "Аузу биллаһи минаш шайтанир раҗим, ва каъаййин мин даббатин ла тахмилу ризқаха, Аллаһу ярзуқуха ва ийякум ва һуас-самиул алим." Күпме генә җан ияләре үзләре белән ризык алмый торган, яисә запаска алмый торган булмасын, Аллаһ ризыкны аларга да бирә, сезгә да бирә. Ул ишетүче, белүче. 29-нчы сура 60-нчы аят. Ягъни әгәр дә Аллаһ субханаһу ва тааля хайваннарга, чыпчыкларга, кешеләргә, танышларга ризыкны бирсә, без шуны аңларга тиешбез, безгә дә үзебезнең ризыгыбыз килә. Аларга бирелде дип, безгә ризык кимеми. Менә шуның турында онытмаска кирәк. Чөнки әлбәттә Аллаһ субханаһу ва тааля ризыкны насыйп итә, ләкин шул ризыклар эчендә сәбәпләр билгеләде. Һәм моның турында да без белән сөйләшкән идек. Сәбәпләр арасында матди, дөньяви сәбәп бар. Һәм менә бу сәбәптә иманлы кеше булсынмы, имансыз кеше булсынмы, алар бер тигез. Монда белем дә, гамәл дә кирәк. Ләкин икенче сәбәбе бар, ул рухи, иман белән булган сәбәп. Менә монда инде иманлы кеше һәм иман китермәгән кеше бер тигез берничектә була алмый. Һәм менә иң беренче шарт монда нәрсәдән башлана дигәндә, ул җәмәгать Аллаһ субханаһу ва тааля Куръан-ы Кәримдә әйтә: "Аузу биллаһи минаш шайтанир раҗим. Ва ман ятаваккал ала Аллаһи фаһуа хасбух." Аллаһка тәвәккәл иткән, Аллаһка тәвәккәл итү ул җитә инде. Ул Аллаһ субханаһу ва тааля безгә үзе генә җитә. Инна Аллаһа балигу амрих. Аллаһ үз эшен урынына җиткезә. Ягъни, әгәр дә без сез белән сәбәп кылабыз, нәтиҗәсен Аллаһ субханаһу ва таалядан көтәбез, менә бу әле тәвәккәл итүдә җитми җәмәгать. Чөнки күп кешеләр тәвәккәл дигән нәрсәне дөрес итеп аңламыйлар. Мин Аллаһка тәвәккәл иттем, менә бу эшемдә үзенчә бер программа билгеләдем, һәм нәтиҗә булырга тиеш. Менә шулай барырга тиеш дип уйлыйбыз. Бит әлбәттә сәбәп кылабыз, программа төзибез, нәтиҗәсен планлаштырабыз. Ләкин нинди юл белән бара? Менә бу эшләрдә дә без, менә шул программасында да Аллаһка тәвәккәл итәргә тиешбез. Мисал өчен китерәм. Кеше планлаштыра, хатын белән хәзер эшли башлыйбыз, берничә елдан үй төзибез. Ләкин эшлим дигәндә хатыны балага уза. Бу бит программага туры килми. Әлегә программа салган иде бит, менә 1-2 ел эшлибез, аннан соң бала була. Юк, менә бу ел балага узды ул. Нишәргә? Я Раббым, мин бит планлаштырган идем, сиңа тәвәккәл иткән идем дигән сүзләр белән кеше Аллаһка мураҗаат итсә, бу дөрес булмас. Чөнки бу дөрес тәвәккәл түгел. Син программа төзедең, Аллаһка тәвәккәледең, дуа кылдың. Менә бу юл белән Аллаһ Тәгалә сине алып китте. Кайгырма. Аллаһ субханаһу ва тааля үз эшен урынына җиткезә ул. 65-нчы сура 3-нче аят. Менә бу камил рәвештә Аллаһка тәвәккәл була.
Чөнки Пайгамбар Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям бер хадисендә безгә шундый мәгълүмат бирә. Лау аннакум таваккалуна аля Аллахи хакка таваккулик. Әгәр дә ди, сез Аллаһка тиешле дәрәҗәдә тәвәккәл иткән булсагыз иде, لا رزقكم كما يرزق الطير تعدو حماسا وتروح بطانا. Ул сезне чыпчыкларны ашаткан шикелле ашатыр иде. Алар иртән аш булып очып чыгып китәләр, кич белән тук булып кайталар. Әгәр дә кеше мин Аллаһка тәвәккәллим, һәм менә хатын балага узлыйган абортка алып барам дисә, бу бит гынах. Әгәр дә кеше мин Аллаһка тәвәккәлләдем, ә үзе урлый, гынах кыла, бу дөрес тәвәккәл түгел. Бу кеше я белмичә шул гамәлләрне кыла. Әгәр дә белеп эшләсә, ул ялганчы булып чыга. Чөнки тәвәккәллек нәрсә дигәндә ул? Ул Аллаһ бердәмлегенә иман һәм аның белән бәйле булган принципларны тормышка ашыктыру дигән сүз. Дөрес ихласлы тәвәккәллек белән сәбәп кылу. Менә ул тәвәккәллекнең аңлатмасы. Ул Аллаһ бердәмлегенә иман һәм шул иман белән бәйле булган принципларны тормышка ашыктыру, тормышка кертү һәм моның белән ихласлы булып Аллаһка сәбәп кылу. Менә ул хакыйкый тәвәккәллек. Бер галим шундый матур сүзләр әйтә: "Ман та'ана фил асбаби фaqat ta'ana fi sunna." Кемди сәбәпләрне инкар итте, ул сөннәтне инкар итте дигән сүз. "Ва ман та'ана фи таваккули фaqat ta'ana fil iman." Кем тәвәккәл итүне инкар итте икән, ул иманны инкар итте дигән сүз. "Фал-ахзу бил асбаби суннат ан-наби." Шуңа күрә сәбәп кылыгыз, ул пайгамбәрләрнең сөннәте булып тора. "Ва таваккулу аля Аллаһи халун наби." Һәм Аллаһка тәвәккәл кылыгыз. Бу пайгамбәрләрнең хәле. Менә шундый хәлдә пайгамбәрләр йөриләр иде. "Ала таттахизу мин дуни вакила" ди Аллаһ субханаһу ва тааля. Әгәр дә безгә фурсат сайлап алырга фурсат бирелгән булса иде, кемгә тәвәккәл кылырга? Аллаһдан башка бер затны да сайламас идек. Чөнки бер кешедә бер зат та Аллаһ дәрәҗәсенә җитә алмый. Һәм Аллаһ субханаһу ва тааля сорау бирә һәм җавап та кайтара. "Әллә миннән башка вакил алмакчы буласызмы?" 17-нче сүра 2-нче аят. "Ва таваккал алал хайй аллазӣ ла ямут." Исән үлми торган затка тәвәккәл кылыгыз ди Аллаһ Тәала. 25-нче сүра 58-нче аят. "Аллазина қала лахумун насу иннан наса қад джамау лакум фахшауһум фазадахум имана ва қалу хасбуналлаху ва ниъмал вакил." Кешеләр әйтләр ди: "Сезгә каршы халык җыелды. Куркыгыз алардан." Ләкин ул нәрсә аларның иманнарын арттырды гына. Һәм алар әйтләр: "Безгә Аллаһ җитә. Ризыкны бит Аллаһ бирүче. Без сәбәп кенә кылабыз." Бер вакытны бер кешене начальнигы кыйнап кайтара. Бу булган хәл. Хәзер бу ачуланып эшкә килә дә бөтен бригадасын җыеп алып китә. Теге кеше шалтырата хатынына, алар таныш иде. "Мин анарга зарплатаны бирмим" ди. Караз нинди матур сүз әйтте хатыны. "Кардәшем, кайгырма. Зарплатаны син түгел, Аллаһ Тәала бирә" ди. Икенче белмим нәрсә булды. Икенче көнне үк үзе алып килде ул зарплатасын шул кешегә. Яни Аллаһ кулында, куркырга кирәкми. Аллаһ Тәала Кур'ан Кәримдә әйтә: "Әгәр дә инде без тәвәккәл кылдык, фаиза азамта фатаваккал аля Аллаһ, инна Аллаһ юхиббул мутаваккилин." Карар кабул иткәч, менә бу эшне эшлим дияш. Аллаһка тәвәккәллә, Аллаһ тәвәккәл итүчеләрне ярата. 3-нче сүра 159-нчы аят. Шуңа күрә нинди нәгъмәт кыласың килми, өйләнәсең килә, эш эшлисең килә, тагын бер нәтиҗәгә җитәсең килә.
сәбәп кыл, Аллаһка тәвәккәлә һәм программа төзесәң дә, онытма, Аллаһта у программаны борырга мөмкин. Монда да кайгырма. Димәк, ул хәерле. Ул юл хәерлерәк синең өчен. Шуны турында онытма. Шуңа җәмәгать, Аллаһ Тәгалә безгә шундый фурсат насыйп итте икән, әйдәгез Аллаһка тәвәккәлләп яшик. Хакыйкый тәвәккәл белән. Әгәр дә тәвәккәл итәбез икән, димәк, гынахтан ерак булырбыз. Бит ризыкны Аллаһ Тәгалә бирүче. Субханака Аллаһумма бихамдик, ла илаха илля анта астагфирука ва атубу илейк, валлаху сами'уд дуа. فأهل الوفاء